Qonaqlar Müslim bilen tanışını Cəmiq məşitindən başladı. Ofuq məktəbdən tışlar üzərində bolalar sənqət məktəbində bulub bolalarının məktəbdən tış şənligində qoradılar. Əligi məktəblərdə bolalarının qul işlərindən күrgəzmə uyuşturulğan idi. Onda Tatar xalqının milli bizəni öybirlərinin də küp bulu ixtibarını cəlb etdi. Bolalar qonaqlarga jiri büyülərində bölək etdi. Müslimdə mənə bu soңғы bir 7-8 yıl içində biz xalq bilə эшләү, tərbiyə məsələsində məğarif, mədəniyyət учрежденияларының, dini учрежденияларның ни дәрәҗәдә әхлак тәрбиясе менә тирәнтен, мәгънәле итеп, үтемле итеп алып баралар турында шундый матур үзгәрешләр күреп яши идек. Һәм менә ул тәҗрибәне әгәр дә без шушы башка республикабызның районнарына үрнәк итеп, тәҗрибә итеп күрсәтә алмасак, без бик күп нәрсә югалтыр идек. Нәкъ менә район башлыгы бу эшләрне ничек үз кулы белән, үз җитәкчелеге белән нишли, менә шуны күреп китсеннәр әле дип, алар чөнки бер-берсе белән бик тиз һәм нык аралашалар, аңлашалар бик тиз берсе белән берсе. Һәм менә бик күп егетләребез мөкиббән биредәге һәр башлангыч, һәр проект ул искиткеч тирән мәгънә белән һәм халыкның күңеленә үтеп керлек. Быел Müslimдә бөтен Россия татар авыллары Сабантуй узачак. Сабантуй урынында әзерлек эшләре дәвам итә. Кунаклар Сабантуй төшәк киләчәк паркында да булды. 2017 елда Müslimдә булган идем, беренче мәртәбә. Мин шул вакытта ук инде чын мәгънәсендә менә күреп кайтып киттем. Müslimдә бик масштабны эшләр бар иде ул вакытта. Күп кенә урамнарны яңарталар, ул күп фатирлы йортларның территориясеннән да булган сарайларны, гаражларны сүтәләр иде. Бер генә килеп җитмәгән җирдә калмаган кебек инде менә безнең күзлектән караганда ул инде Сабантуй биналарында бик матуранда территориясы бик каты көчле эшләнгән, урамнарыгыз бик матур, бик ямьле, күп кенә агачлар утыртылган, яшелләндерелгән. Һәрбер районда шушындай эш башкара икән, әлбәттә татар халкы үзенең мәдәниятендә, гырыф-гадәтендә югалтмас, аның киләчәге булыр, татар белән исәпләшерләр дип уйлыйм һәм ул шулай булырга тиештер дә дип исәпләйм. Шуңа күрә Müslimдә без бик күп уңайлы тәҗрибә алып китәбез үзебез өчен. Мондай эшне башкару өчен әлбәттә бик күп чыгымнар кирәк. Халыкның аңлавы кирәк. Әлбәттә менә шушыны халыкка барып җитәргә кирәк. Синең башыңда бар ул. Эшләргә телисең, аның син киләчәктә буласы күренешен дә күз алдына китерәсең. Ләкин аны халык бөтенесе дә аңлап бетерми, төрле кеше төрлечә фикерләргә мөмкин, каршы да чыгарга мөмкин. Әлбәттә, ләкин инде эшләнгән эшнең нәтиҗәсен күргәч, халык бик канәгать калган. Туган якны өйрәнү музейын караганнан соң кунаклар үзәк китапханәгә керде. Анда тәртип радиосында тапшырулар алып баручы татар теле һәм әдәбияты укытучысы Гөлфия Мөхәммәтгәрәева белән очраштылар. Район мәдәният йортында урнашкан шәхесләр музеен карадылар. Без инде монда беренче тапкыр килмибез. Килгән бар, кунакка киләбез. Чөнки без күрше, ут күршеләр, Азнакай, Müslim алар элек-электән дус булып яшәгәннәр. Бездә менә бик күп Müslim халкы эшли, җитәкчеләр дә бар. Шулай инде Азнакай халкы да монда Müslimдә бик күп. Алар инде гаиләләр дә кырдылар бит инде күбесе. Шулай дус тату булып яшәргә, шундый да монда бик яхшы итеп әзерләнгәннәр. Балалар бакчасы дип әйтәсең, мәктәпме, мәдәният үзәкләреме, китапханәләрен күрдек. Әле өйрәнәсәйләр бик күп. Менә инде без бик зур рәхмәтле. Әле монда килеп өйрәнергә әйберләр бик күп. Шуңа күрә инде бергәләп, әле үзебезнең җитәкчеләр белән, үзебезнең авылда яшәүче авылдашларыбыз белән килеп әле монда өйрәнәсәйләребез бик күп. Müslimне алганда инде күп әйбергә өйрәнергә була монда. Инде ул мин әйткәнемчә республика буенча, буран буенча күп эшләр эшләнә. Һәм инде менә бүген без яңадан инандык, дөрестән дә алар дөрес күп мәсьәләдә дөрес юлда. Һәм инде аларның уңышларын үзебездә дә кулланып, үзебездә шундый уңышлар булыр дип көтеп калабыз. Яңалыкка керү бик авыр ул. Инде бөтенебездә моның нинди яхшы ягын эзләмибез, нинди начар ягы бар икәнен эзлибез. Менә инандырганнар, молодцы. Соңыннан Габдулла Тукай исемендәге Müslim урта мәктәбендә татар телен саклау һәм үстерү буенча фикер алыштылар. Сүз балаларны ана телендә укыту турында барды. Без инде күбрәк балаларга шушы әдәп, әхлак тәрбиясен мин үзем максат дип куйдым. Монда мин әйтмим дин дип.
Мин әйтмим монда нидер бер юнәлеш дип. Монда бөтенесе дә калган. Бөтенесе дә кергән. Әдәп, әхлак ул җәмгыятькә яраклы үзен таба алырлык шәхесне әзерләү. То есть бүген без эшләргә тиеш, тәрбияләргә тиеш шундый балаларны, гыйлем эзләүчеләр, тормыш эзләүчеләр һәм уйланучылар. Әгәр дә без шушыны булдыра алабыз икән, алар хөрмәтле киләчәгебез бар. Әгәр дә без инде бүген роботлар әзерләбез икән, ул вакытта безнең киләчәгебез юк. Сөйләшүдә әхлак темасына зур игътибар бирелде. Бу эштә имамнар белән бергәләп эшләргә кирәклеге дә әйтелде. Имам-хатибларга түләү мәсьәләсе дә кузгатылды. Римма Авзалова, Динар Нуруддинов, Мөслим телевидениесе.